Йөрәгемә туган һөюеңне кабул итсе, иң бәхетле булырмын, мин аңла мөхәббәтеңне. Йөрәгемә туган һөюеңне кабул итсе, уйынсык итеп күреп, уйнатма мөхәббәтеңне. Бүген тагы төш күрдем, без икәү бергә инек, бергә етәкләшеп йөренек, иң бәхетле без инек. Ләкин бик кыска төштәр, кояш мине уятты. Ул һылу һиңә түгел, дип әйткән һәммәк булды. Йөрәгемә туган һөюеңне кабул итсе, иң бәхетле булырмын, мин аңла мөхәббәтеңне. Йөрәгемә туган һөюеңне кабул итсе, уйынсык итеп күреп, уйнатма мөхәббәтеңне. Минең барлык хыялым һинең менән булырга, бергә тормышка ул ашмаһа, тизрәк онытырга. Тик оныталмам һине, чөнки уем һин генә. Илаһи бер хөс булып килеп кердең күңелемә. Йөрәгемә туган һөюеңне кабул итсе, иң бәхетле булырмын, мин аңла мөхәббәтеңне. Йөрәгемә туган һөюеңне кабул итсе, уйынсык итеп күреп,